теле өчен гомер буе шундый татар халкы өчен безнең халык горур дип шулай итеп көрәшеп яши торган кеше. Һәм Рәзилнең дә әти-әниләре шундый татар мөхитендә тәрбияләнеп үскән балалар буларак, без икебез дә Башкортстанда туып үсүенә карамастан. Әйе, алар Башкортстан татарлары. Канга барыбер Татар. Менә үзегез балаларыгызга бүген көндә менә шу татар җанлы, милли җанлы булып үсүдә нәрсәләр эшлисез? Нәрсә? Иң беренче без татарча сөйләшәбез иде. Әйе, бу безнең өчен бик мөһим. Телне теге урысчага күчә башласа да без хәзер үк кисәтү ясыйбыз. Менә шуның белән без балаларны татарча канына сеңеп калсын дип татар телен шулай итеп үстерәбез. Рәзил, менә синең балачагыңа әйләнеп кайтыйк әле. Менә башка республика име? Башкортстан республикасы. Татар районы булып чыга бит инде. Әллә авылы гына татар авылы? Юк, районыбыз татар районы шутлана. Менә шу барыбер теге нәкъ татар телендә сөйләшү, татарча тәрбияләде дип әйтте бит инде әти-әнисенең, Рафина шулай дип әйтте. Ул нәрсә гади күренеш шикеллеме? Әллә нидер менә барыбер теге менә без Башкортстанда туып үссәк дә татарча, татар мөхите дип. Менә мин үскәндә безнең дәресләрдә татарча бара иде инде авылда укыганда. Һәм шулай ук татар теле фәне керә иде безнең. Шулай ук аннары башкорт телләрдә керә башлады, но мин ул чорга эләкмәдем. Шуңа күрә безнең як күбрәк Актанышка якынрак. Шуңа безнең сөйләмнәрдә шул якларга Нәмәкәй. Бик охшаш сүзләребез. Рәзил онытты инде ул нәмәкәйне. Безгә әни кунакка килгәч, нәмәкәй дип. Без инде аны балалар теге Сөләйман кытырта инде Зурнәйне. Анда Зурнәй дип әйтәләр бездә бит инде. Әби дәвәни дибез, анда Зурнәй дип. Сөләйман инде шулай итеп көлә инде. Нәмәкәй, нәрсә соң ул нәмәкәй дип. Миндә хәзер ул сүзләр тоже кулакны кисә. Ул сүзне безнең балалар да белеп үсә шулай итеп. Ярый, һәм инде балаларга килгәндә тагын менә шул ук татар телендә сөйләшү, татарча сөйләшүдән кала, менә шушы берәр тәрбия эшләр алып барасызмы? Шулай ук тарихны аңлатып, милләтебезнең аңлатабыз, президент кем икәнлеген, Казан, Татарстан дип шулай үзебезнең географический теге расположениены өйрәтәбез дип әйтим инде. Татар җырлары бездә гел яңгырап тора инде. Шушы җыр аша, музыка аша инде миңа. Татар көйләре шулай ук мин һәрвакыт гармонда уйнап утырам. Шуңа аларга сеңеп үсә инде. Менә син гармонда баянда еш уйныйсыңдыр инде, Рәзил, әйме? Көн саен да диярлек. Көн саен булмаса да. Кайткач көн саен уйный башлады әле. Син уйнаганда яисә үзең яисә Рафина җырлап утырадыр. Була алай да. Балаларыгыз менә шулай сезне ишетеп, күреп, тыңлап, җырларның сүзләрен өйрәнеп, сезгә кушылып җырламыйлармы Менә әле? беләсезме ничек? Ул сизелми, алар өйрәнеп утырган кебек түгел. Берникадәр вакыттан Сөләйман мәсәлән шул җырны җырлап утырырга мөмкин. Сеңәдер инде ул. Яңа яздырган җырны. Мин каян беләсең син моны дип әйтәм. Ник сез җырладыгыз ич дип әйтә ул.